Зейде шәһәр көне ипподромда район башлыгы призына картинг ярышлары белән башланды. Ярышта катнашучы 15 малай 2 яшь төркеменә бүленеп, 12 яшькә кадәр һәм аннан өлкәнрекләр арасында узыштылар. Узышларда катнашучыларның барысы да Зейнең Вираж авто-мото клубында шөгыльләнә. Хочется отметить, что в день рождения города, сегодня городу Заинску 370 лет, и в день Республики Татарстан. Картинг-секция автомотоклуба «Вираж» отмечает сегодня 14-й год со дня основания. Ярышта һәр узышы танышу өчен бер әйләнеш ясады. Шуннан соң 2 әйләнешне вакытка узарга кирәк иде. В прошлом году был тоже соревнование, я тоже выиграл. Сегодня я тоже хочу выиграть в честь юбилея города. Лина Рәҗәпов картинг белән ярты ел гына шөгыльләнә. Карттан курыкмыйм, миңа тизлек бик ошый. Җан атырга әнисе Лилия дә килгән. Волнение, конечно, есть, но мама сегодня за меня болеет, и это придает уверенность. У меня картингом занимается сын с мая месяца. Вот первое соревнование, очень волнуемся, надеемся на победу. Яшь узышчылар җитди чыгыш ясадылар. Трассада кечкенә генә хата да катнашучыны артта калдырырга мөмкин иде. Берничә ел дәвамында шәһәр көне программасы кысаларында район башлыгы призына картинг буенча ярышларның уздырылуы матур гадәткә әверелде. Адилә Брханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.